Шулай. Мин бисәндә. Бисәндә сабам. Ул даруын ашырган кайны. Сез аптырамагыз. Ты илсер. Булды. Башы яңгыр юк. أبيت يحاول هذا. Хаумагыз. هاو. Кем буласыз? والمصر حسن الوالد. Быел бисән нисек? بس أنا خستم خرط. Yalanlar da yok. Bana bir de orman arasında ismim Allah'a şükür var. Edekkene bu arasında uçken. Bana bir yıldinen üst kuvvetle koygan buldu. Dık indi. Akıya turun ben. Altına kaytmanı sıvılış. Нима тип хылтанды? Eş kuptey. Ellerinde şunda nemeler ütkere ili konset koyarlar mı? Ne paymış. Нисә көн? Башкорт саясаты саясатчы ультрасы келди. Нисә көн бисән эшләйгез? Көн һай мин иртәнсәк эшкә барам да мәктәпкә, төшкә хаттым, төштән соң шул сагат 3-тәргә сагабында шул понедельниктән эштә башлаган инде. Бүген 6-нчы көн булам икән. Төштән соң гына эштәгә ратып та алмай. Шулай. Бисәнгә булай үкенерлек түгел. Var, bu tanıgeçlerde yok. Kubu bisen de kumur boyu bayır bisen hatoslar kup bulurunda ol. Ama mine bulay Allah'a şükür yeter tuğlayım. Allah bir hayır. Min de yaşanam. Akıyet henisik yaşanam. Ol aşağı ultra. Когда ем глухой немты. Ата булгас аңлап бергән иде ул. Ярай, приятно. Миңа не бара берте булайты. Бисена убийца. Ой. Нагара кырга тыгыр. Ситкә сыктың бу якка кил. Бисен сабам мертайр татаңдан бисен бам мертайр татаң. Короче, был ак егет. Ул шәп егет. Ул элек булды ак бәпәй, шан ак малай, хәзер ак егет. Тиздән буласак ак ир. Ак артыгас ак бабай. Бу һинең алдыда Линар. Ул башта Ли бәпәй булды. Ли малай булды. Шан нар егет булды. Хәзер ул мәркәз. Машина бип-бип. Это когда гуняк. Работай на камеру, давай. Мне нужна страсть. Давай. Не муки, сюжет снимай. Сюжет. Ты заблудился в лесу. Я заблудился в лесу. Да. И теперь у тебя есть дочка, которая невидимка. Дочка, пошли. Здесь найди путь найди нет, мне. Нет. Куда ты пропал? А потом вдруг ты... Я тебя не вижу. Потом вдруг ты узнаешь, что ты психбольной, сбежавший из психбольницы. Я психбольной. И наконец ты просыпаешься. Ой, я заблудился. Дочка, иди, невидимка, дочка. А дочка не видно, куда ты идешь, тебя не видно все равно. А теперь улыбнись и скажи слово открытым ртом
Букву П. О, это мен этот придумал.